Сүй гомерне, сүй халыкны, сүй халкымның дөньясын. Кояшның яңа көнгә нурын бүләк иткән мизгелендә, кыш көнендә генә була торган суык зиңгелдәвен тоеп, күңелебез белән яңа очрашуларга өметләнеп, юлга кузгалдык. Ерак юлга. Далалар, куе урманнар, сазлык, чиста күлләр. Булар барысы да Курган өлкәсендә. Бу якларда без беренче генә тапкыр түгел. Башта ук Курганның нәкъ менә шул гаҗәеп бай табигате гаҗәпләндерә. Аннан тарихы уйга сала. Ә милләттәшләребез белән очрашулар, анысын әйтәсе дә юк инде. Хәер, тапшыруыбыз шул бөтен дөньяга сибелеп яшәүче халкым турында бит. Хәзер Шадрин каласында, ул искиткеч матур урман эчендә урнашкан. Аның тарихы 1662 елдан башлана икән. Монда бүгенге көндә 2000гә якын татар исәпләнә. Эцкен татарлары ички, род ички, олар упоминается этиләр персидский литературада, арабский литературада 1429 елны олар эцкен татарлары булышканнар Абу Хайр ханга Себер ханствосын төзегән вакытында. Онда ул китапта язылган 7-8 кеше. 7-8 дә бөтенесе дә хаҗилар булган вакытта. Шуны әйтәсем килә. Була, если археологик ягыннан әйтсәк, ул безнең әткеннәрнең как настоящий культур урыса әйткәндә, олар торганнар элекке вакытта, кимендән дә 2000-2500 ел. Шута что безнең татарлар, татар халыгы бөтен дөнья буенча яшәгәннәр. Монда да постоянно яшәп утырганнар. Монда җирләр белән интересный шундай фактлар бул. Безнең татар халыкларның җире булган бит, аранча бөтен җирдә. Соңыннан безнең урыслар килә керешкәс, безнең татарлары, онда 5 брат Сидяшевлар 1660 елны булар прошение язалар царьга. Бирегез безгә җирләрне закрепите от Царева городища на юг. На юг, значит, 2 яклап табылган буенча, ун ягы да сул ягы да, онда Юргамыш елганың ун ягы сул ягы, Куртамыш елганың ун ягы да сул ягы, самай монда Мияс елганың 2 ягы да, Кора елганың 2 ягы да, олай булгас безнең Курган өлкәсе полностью безнең берилгән булган безнең татарларга. Конкретно ул китапта язылган документально уже всё. Әйе, Курган өлкәсендә гомер итүче милләттәшләребез тарихларын беләләр, саклыйлар. Без сәяхәтебез барышында моңа инандык. Шадрин шәһәрендә гомер итүче татарлар белән очрашуларыбызны мәчеттән башларга булдык. Бу бит җирләр тарихи җирләр. Безнең инде Себер ханлыгы вакытында бу җирләрдә мәчетләр булганнар. 43 мәчет булган 1870 елның Шадринский язында. Монда 1804 елны Гиганов җитәкчелегендә Санкт-Петербургта чыгарылган рус-татар тәрҗемә сүзлек, сүзлек. Шул сүзлекнең бер редакторы булган, менә Кызылбай авылында, монда минем туган авылымдан Амир Мурат дигән хәзрәт булган, шуның редакторы. Мәҗит Гафури белән бергә укыган Троицкида минем әнинең улы бабасының зур абыйсы. Барашев фамилиясы Суфи бабай, аның исеме булган. Суфи бабай шундый зур кешеләр белән, улы белемле кешеләр белән аралашкан, ул Зайнулла Расулевның укучысы. Олар менә шул Зайнулла Расулевдан белем алып, безнең тирәдәге мәчетләрдә шулай белем таратучылар. Әлхәмдүлилләh. Бүгенге көнне Аллага рәхмәт кенә әйтәсе калган шушы көнгә киләседә начар булмасын дигән сүз. Бүгенге көн безне Аллага рәхмәт, бүгенге көнне безгә. Шадрин всегда выделялся тем согласием межнациональным, межрелигиозным на протяжении всех времен. Я думаю, что это сохранится. И то, что вы сегодня сделали, я думаю, еще покажете в дальнейшем, это будет очередным шагом укрепления нашей общей дружбы. Дуслык. Шадрин шәһәрендә гөрләп эшләп килүче, милләттәшләребезне берләштерүче оешманың атамасы да бит ул. Димәк, киләсе очрашуларыбыз шунда дәвам итәчәк. Biz 21 декабрьдә 2006 елны
Собраниеда, значит, холык белән киңәшеп, бер сүзгә килдек, оештырырга. Безнең ушы бор иде, безнең самодельность бор иде. Без концертлар куя идек, безнең районда гына түгел, шәһәрдә генә түгел. Нинди вот авыллар бор, татар авыллары, даже областьта йөри торган идек инде. Ул безнең ушы оештырылган иде. Бу менә дөнья безнең оешмабыз только бик татар культурасын яраткан безнең яшьләр өстендә генә бара. Олар олып баралар. Kızlar, jigitler ne başlaysınız? Min, kitap okuyup, ben okuyayım, ben oynayayım. Kızlar, jigitler, kirek mine konakka. Haydi. Su boyunda uşak yola, kim kobuzga uşaktı. Sosyamaga su boyunda, kobuzumuz dolaşaktı. Oyun oyna bulayık mı? Yüzük soluş kız. Kimde yüzük aladır, şul minut kobatım atsağa. Oynayık mı? Hayda oynayık. Kimde yüzük aladır iken? Nima motor kızda, jigitda, hazır xora buluruz. Kimde yüzük? Mende yüzük. Nima ko'rsatib jibarasiz sen bizga? Men sizga jırlıyım. Кички балаларга күрсәтәсебез килә, үзебезнең татар оешмаларын, үзебезнең обрядларыбызны белсеннәр, үзебезнең телләрен, безнең әбиләребез, бабаларыбыз нәмә эшләгәннәр, аларны да белсеннәр. Шуның өчен монда үрәнешәбез, бөтенесен җыябыз. Шулай итеп тырышып ятабыз инде үзебезнекенчә. Уйнатабыз, йырлатабыз, биетәбез. Бөтен Курганский областьта, өлкәдә инде. Без концертлар белән йөрибез. Курган өлкәсе Шадрин каласының символы каз икән. Ә безнең татарлар дуслык оешмасында әлеге казларга түбәтәй кигереп сүрәтлиләр. Ну бездә үзебезне герб булган шул самый главный шулай итеп эшләдек. Татар каз булсын дип. Русский дип утыралар безне шулай. Но бездә русский булса да түбәтәйгә кигезеп татар каз булды бездә. Безнең Курган өлкәсендә, Шадрин шәһәрендә мин сезгә хәзер күрсәтәсем килә каз тутырмасын. Моның өчен кирәк безгә каз, аннары сарымса, алма, кишер, каймак, туз. Ин беренче без ягып куябыз олы мишне. Без казны пешерәбез олы миштә. Хәзер без кирешеп китәбез каз белән булырга. Бычак белән канатларын кисеп, кастурлары кисеп шулай куябыз. Монда эссе керергә. Кырабыз 3 кишер. Кишергә салабыз 3 кашык каймак. Ваклап кына шулай сарымса хәзер тыгып чыгабыз анда. Кишергән җирләренә. Менә монда чыктык, монда. Хәзер безнең монда кишер булган. Инолда эченә тыгабыз кишер. Казга тыгырга тиешбез. Инолда кишер китә. Аннары алма. Анан тахын кишер, аннары алма. Шулай булырга тиеш. Ул биш барсы да анда эреп, йомшата аны. Өстеннән туз салабыз хәзер. Туз белән шулай ешабыз аны без. Хәзер уратабыз. Хәзер алып китәбез мичкә, олы мичкә. 2 сәгать ярымда пешеп җитә ул. Монда бик эссе монда бик. Ике сәгать ярымда ул безне пешеп чыга. Казыбызны алып киләм, булды казыбыз. Һәр күрсәтәсем килә сезгә ничек аны бүлеп өстәлгә бирергә. Мин кереп киләм, туганнарым, балаларым. Каз килеп тора өстәлгә.
Bismillahirrahmanirrahim. Haydi, isenlikle sağlıkla kalın. Kim pişirsin? Kıbrı'ya dasturxonga kel, yerlab olayıq qonaqlarga. Haydi. Менә шулай бер очрашудан икенчесе үрелеп барды Шадринда. Монда да ошык йөзле, моңлы, бик үҗәт халкыбыз гомер итә. Аларның барып җитә алмаган җирләрен тартып китерә ала торган көчләре дә бар. Менә әлеге егетнең гамәле шуннан гыйбарәт. Озакламый Кытайга, Япониягә барасы да булмаячак. Ул Курган өлкәсе Шадрин җирендә булачак. Әлбәттә, әйтегез, рәхим итеп, нәрсәдән башладыгыз бу эшегезне? Менің ішімде дүрт предприятием бар. Мына на базе шул дүрт предприятияда создаю бешенчесін. Аграрно-туристический комплекс. Ең башта жер алған ем. Сельский хозяйство направление бойынша енді. Мал қораға, құшқұртлар қораға деп. И шул урынларны мен башлап та бердім. Мына bu яклары менің bu аграрная часть була енді. Bu урында мен тотам козлар. Бройлер шебелерін олам. Жекінлері тұтам енді. Бұл яғы болашақ парк птиц деп аталам енді. Бұл аграрно-туристический центр болашақ. Мына шында 45 гектар жерде эшлейм парк птиц. Парк птиц ол қызық шул лөші болан дұрыс өттегіз. Если ол японский журавль болса, значит японская тематика. Мына шул түшті болашақ. Полностью японская тематика. Мен өзім ауыл жеріндемін. Туған жерім менің Башкирия, Балташ районынан. Яшлей өстім, ауылда ішлеп өстім. Шул яшлей тұрып қалғандыр енді, қаны бұлан сіңген әткелеріңдер енді. Шуның үшін бик дәртім бар, шундай бір мотор урын ішлеп шығарыға. Онары менің 3 мұлайым бар. Шуның үшін алар бүтән балышағалар көбі компьютер артында отыралар. Шул балаларны менің үйден тартып шығарасым келе. Мен өстім бұлында, су бойында өстім, әлік шулай еді. Шулай балаларны үстімлер едемен, ішке үйренсінлер едемен. Сүйселер ішіне бәхетлі болырлар. Сүздә юк, бәхет төшенчәсен һәркем үзенчә аңлый. Курган өлкәсендәге милләттәшләребез менә шундый күркәм гамәлләр кылып та бәхетле була һәм аның киләчәге өметле. Без Курган өлкәсендә, юлыбыз Шадрин районында урнашкан татар авылына. Хәзер без урман уртасында урнашкан Дәрсүк авылында. Хәзер аны Байрак авылы дип йөртәләр. Безнең авылга менә берәүләр әйтәр 460 уже яшь диләр. Без придерживаемся олылардан мин сурашкан идем. Фольклор җыйганда ук, школда учитель булып эшләгәндә ук 29 ел школда эшләдем дә учитель булып. Шунда олылардан сурашып бирдем. Алар безнең сөйләделәр, что монда вот кочевые были племена, потом килгәннәр кабиләләр какой-то родовой нимә Казаннан после крещения катсып инде, видимо, үзебезнең нимәләрне нимә әйтеп менә. Элек-электән безнең авыл булган, менә монауда иске йорт дип аталган. Менә бу яна авыл, иске йорт, онда углубления остались, цукырлар. Онда мельница булган, хәзер исеме калган су тирмән. И булган, онда еще кирпич сукканнар, даже үзебездә кирпич сукканнар. Оннан соң менә монда нимә әйтеп уже урынлашып, шул авылда уже яшәй башлаганнар. Байрак авылында халык күп түгел. Алар ислам динен тотып, телне, гырыф-гадәтләребезне саклап гомер итәләр. Без авыл халкы белән клубта очраштык. Йөгереп чыгам, йырлап, биреп алсам. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, билгеле, мин түзмәдем әлеге уенга утырдым. Монда әз генә аермасы бар. Әгәр дә безнең яктай менә йөзек салган кеше сикереп чыгар, монда киресенчә
Ул шыгар идем ди, әгәр дә син үзеңнең һөнәреңне күрсәтсәң ди. Бу күргән якларындагы уенның аермасы. Дөрес, кайларга гына барып чыксак та без нәкъ менә шул милли уеннарыбыз, ризык, атамалар, төзелешләр һәм башка татарларга гына хас булган үзенчәлекләрне табып теркәп куябыз. Бу безнең милләтебезнең байлыгы бит. Ә Байрак авылында матур, булдыклы халык яши. Безнең авылда әйбәт кырлар, ямлы, Гөмбәләр үсә, җиләк. турна күзләр. Безнең авылыбызның халыклары әйбәт. Үз көңелебезне үзебез күреп, үзебезнең дөньяны көн итеп, маллар алсап, кошлар үстереп, шулай яшәйбез дөньяда. Авылда бик тырыш. Мин менә бүген әйтеп китермен дигәне, мин аларга бик низко кланяюсь, рәхмәт әйтәм, что монда торалар, тырышалар. Монда көчле, батыр, сабыр халык яши. Шулай булмаса, урман уртасында менә шушындый авыл гөрләп турыр иде менә. Аның борынгы исеме Тәрсүк. Ул Терсәк дигәнне аңлата икән. Бүгенге көндә Байрак авылында 100-гә якын халык яши. Алар үзләренең авылларын яратып, горурланып гомер итәләр. Сәяхәтебез дәвам итә. Кояш ипләп кенә байый, ә безгә караңгы төшкәнче тагын бер татар авылына барып җитәргә кирәк. Тизрәк булсын өчен безнең юлдашыбыз, Курган өлкәсе татар милли мәдәни мөхтәрияте җитәкчесе Марат Юнусов Зимник, ягъни кыш көнендә генә узып була торган юлдан алып китте. Ул сазлык өстеннән уза. 18 чакрымнан соң Кызылбай авылы пәйда булды. 2 чакрымга сузылган 2 урамлы авыл ул. Иң беренче безнең игътибарны гаҗәеп зур, ярларын җилле камышлар шикләгән күл җәлеп итте. Ул авылның яшәү чыганагы. Ел сайын шушындый кыш көне вәкилләр ясыйлар икән. Беләсезме, ни өчен? Чөнки бу авылда су юк. Җәй көне дә шушы күлдән су алалар. Ул бик чиста һәм файдалы су икән. Алдык, хәзер ябып куябыз. Җәен ураза булды. Җәен. Шунда җәй буе намаз азан әйтелеп, су тазарды, башан әселләрдә бузыла торган. Баша әйбәт булды. Безнең инде Оруларыбызда 7 бунга кадәр монда су үтте. Су шифа әйбәт тәне. Балыкны шуна тотып, инде үтәбез. Монда балык та бар. Балык та бар. Нинди балык бар? Таван балык, карас балык, сары балык табанда, ак балык. Гайланнары бар, ратан бар. Көнне төн алыштырган мизгел. Бу вакыттагы төсләр бигрәк матур инде. Авылда башка сулыш белән яши башлый. Тыныч, рәхәт. Шул тынычлыкка нур өстәп азан тавышы яңгырый. Без мәчеткә узабыз. Аллаһ Тәгаланың сүзе Коран Кәрим башлана Аль-Фатиха сүрәсе белән. Аъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Алхамдулиллаһи раббил галамин. Рахманир рахим. Малик яумиддин. Ияка набуду ва ияка настағин. Ихдина сиротал мустақим. Сиротал ладина ан'амта алейхим. Гайрил мағзуби алейхим. Валладзолин. Амин. فاستبق بحمد ربك فاستغفره إنه كان توابا آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت لا إله إلا الله آمنت بالله وملائكته. Йөрүчеләребез безнең күп, әлхәмдүлилләһ, балаларыбыз монда инде барысы да түгел. Иншалла шулай җәмәгатебез үссен дип кенә теләйбез инде, Аллаһ Тәгаладан ярдәм сорап.
Менә бу жонга үтеп кирүү авылыбызны, онабызны, отабызны, авылыбызны yoratırga yürek kobun oldu. Vatanга tuğrıklı bulurga yürek kobun oldu. Bola kiçi yaştan ahlaki terbiyege kunegip harem işlerden, yoramagan işlerden, bozukluk işlerden kobatta bulur idi. Biz avuldan dinim şul masjidimizde tırışıp yatabız. Tırışıp yatabız, şu dinni üstüne kotergeli. Din bitmesin, yaşlar gitmesin bizim avuldan. Mına göremsiz bollar. Tili yuğalmasın, totar tili yuğalmasın bizim avulda. Şul bizning tilagimiz. Mana men hozir tug'ib o'sganimdan bilam hozirgi kunga qadarligi. Biz Shatarov rayonida единственный bir totar avuli. Bir totar avuli bo'lsa da, mana biz balakay cho'qtaniq bilamiz. Bizning avulda Sovet zamonlari vaqtida bizda xodimlar to'xtamadi, sodaxalar to'xtamadi, qurmonliqlar bo'ldi, bola tug'sa ism qo'shildi, o'lgan kishiga janoza o'qildi, yona yurtga ko'chganda duolar o'qildi. Ras biz bugun masjidda uchrashuvlarimiz bo'lgan, endi din turli aytib o'tam bo'ldi shulay. Sizgansizdir, hurmatli tomoshabin. Kurgan өлкәсе Shatrov rayoni Qizilboy avulundagi xalq tatarning nga ovozin aytmay. Ул гомумән кулланышта юк. Аның урынына n ovozin кулланалар. Тирә-ягы урман, сазлык, күлләр уратып алган авылда йорт төзелешләре дә үзгә. Инде күргәнебезчә, монда йортлар бик кызыклы. Алар зур 4 пишмаклы. Баксаң, алар 4 бүлмәле икән. 4, менә мәсәлән, берсе бу шишенү бүлмәсе, менә монысы икенчесе чәй бүлмәсе. Менә хуҗабикәләр матур иттереп чәй эчеп утыралар. Бу инде безнең 3нче бүлмә, бусы кунак бүлмәсе. Менә монда оныклар кунакка килгән хуҗаның. Йортның 4 бүлмәсе, кай бер җирдә менә шул түшәмдә матча дип әйтәбез, инде матча белән аерыла, я булмаса ишекләр белән икән. Һәм менә соңгысы инде бусы 4нче бүлмә, йокы бүлмәсе. Ничәгә ничә бу йортыгыз? 7-дә 60-ка, 8-дә 20. Тагын ниндиләре була? 9-га 9, 10-га 10, минем улымның 10-га 12. Күп төрле бunda шундай зур. Татар халкы тырыш инде. Йортлар төзиләр, аны бизиләр, күңелле итеп, яшәү тәмен тоеп гомер итәләр. Менә әлеге йортта гел җәй. Аны хуҗасы шулай итеп бизәгән. Ә безне алар җыр белән каршы алдылар. Школны укып беткәч, йөри башладым, гармонист, гитарист җигет белән, Гәрәй белән. Шуннан соң ул уйнай, мин җырлайым. Штаб аның кабатында күбрәк үзем йөрим диеп, үзем йырладым, үзем биедем. Менә шулай итеп үрәнеп киттек. Өйдә керешеп киттек уйнагалы. Шуннан соң җигетебез, зурайга җигетебезне үрәттек шуны. Безнең такта ота инәйләр дә элегелектән клубта выступать иткәннәр. Авылыбыз безнең тоже музыкальный авыл. Авылда бик концерт оры береләр булса, бөтенесе без йылшып килә, әйтү генә аларга әйтсән, без яраталар җырны. Җәен картуф утайлармы, картуф цукыйлармы, үтеп барса, дип онысы да йырлап цукый, монысы да суга китеп барганда суда көянтә белән йырлашып баралар. Безнең авылда бик җырны яраталар. Авылда әйбәт итеп яшәгәле, авылны сөйгәле кирәк. Авылда иртә белән торып тышка чыксаң, тавыклар тавышы да чыга. Bir яктан сыерлар тавышы да көнелле, холыклар сүләшә иртә белән, җәен особенно әйбәт. Кунакка килегез җәйгегә безгә. Шунда күрерсез, ни өчен без авылда калганбыз, авыл әйбәт, эшмәгәр авыллар. То, что менен они белән әтим монда чыгып китәсе килмәде. И үзебезнең тоже как отдельный үй, гараж, кура, так. Алыска китәсебез килмәде инәйләрдән. Лучше команда. Погасям вот китсләтә йөрибез. Кунакка йөрибез. Бер инәйләргә керәбез, гитсләргә тоже неподалеку гына торалар. Или кырып җыйып алабыз кунаклар. В основном ана мероприятие культурное нимә, монда безнең спортзал бар, нимәдә. Также онда как танец, үрәтәләр танцевать кәренкеле. Занимаемся шейпингом. А вот когда перед новогодний или как концерттар нимә булганда катнашабыз, репетиция и выступать без нашего. Главное желание булсын, остальное все будет. Авылыбызны яратасыз? Обязательно. Как яратмаска. Без монда тудык, яшәйбез, и балаларыбыз да яшәр. Кызылбай авылында яхшы тормыш өчен бөтен шартлар да бар. 500-гә якын хуҗалык, 1000-нән артык кеше гомер итә.
Кызылбай авылы 1718 ел барлыкка килгән. Халык безнең шул вакыттан монда йортлар салып, балык багып, аучылык белән шөгыльләнгәннәр дә, хәзер дә шөгыльләнәләр. Мол тоталар, бигрәк тә отлар күп. Бездә газокомпрессорная станция, күп кеше шунда эшләй. И шуның аркасында безнең авылда яшьләр китмәй. Туган нигезен сөйгән, яшәү тәмен белгән халкым, рәхмәт сиңа.